Мең еллык тарихы булган татар шәкшәге, телеңне йотарлык каклаган каз, ат казылыгы, башка тәм-томнар «Вкус России» илкүләм конкурсына Татарстаннан 18 төр ашамлык тәкъдим ителгән иде. Тавыш бирү йомгаклары буенча шәкшәк беренче урынга чыкты. Милли сәүдә маркасы предприятиесе җитәкчесе Илсур Сафиуллин Татарстан радиосының турыдан-туры эфирында милли брендлар турында сөйләде. Шәкшәкне, башка милли ашамлыкларны дөнья базарына чыгару, сәүдә шелтәрен киңәйтү мөмкинлекләре белән таныштырды. Студия кунагына без дә берничә сорау бирдек. Илсур Миңнурович, хәерле иртә. Сөйләшүне шәкшәк уңышыннан башлыйк әле. Бу конкурста катнашты инде безнең республикадан 17 бренд. Бу брендлар конкурсы дип атала Россия күләмендә. Анда алып барга кирәк түгел иде, әлбәттә тутырга гына кирәк иде анкеталарны һәм интернет аркылы җибәрергә кирәк иде. Бу шәкшәкнең, бу продукциянең нинди тарихы бар, аның нинди данлыклы әйберләре бар, ничек кулланыла. Шуннан соң монда тавыш бирәләр бөтен Россия күләмендә. Шуннан соң инде бу урыннар билгеләнә. Казан шәкшәге узган ел ул икенче урынны алган иде, ул бренд. Быелгы сынауда ул беренче урынны алды. Милли брендларны дөнья базарына чыгару өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Бу брендларны төбәкләрдән өскә күтәреп, аны башта Россия тарафында күрсәтергә, соңыннан аны чит илләргә дәген чыгарып, анда Россиядә җитештерелгән товар итеп чит илләрдә таныту бурычы тора. Татар ашамлыклары кайсы илләрдә сатыла? Менә инде мин кызыксынган идем безнең шәкшәкнең кайда бар икәнен бер өчен. Европада ул әлбәттә бар, Израильдә дә бар. Россиянең свое, үзебезнеке платформасы нидән гыйбарәт? Бу бәйгедә катнашкан бөтен брендлар шул платформада үзләренең товарларын куя алалар. Бүгенге көндә без аларны агропарк тамгасы астында безнең фермерларның продукциясын шунда чыгара алабыз. Татарның милли брендлары яңарып торамы? Менә мин яңа продукциянан әйтеп китер идем, безнең татар талкыш кәләвәсе дигән яңа продукция, татар пәхләвәсе, ул чыгарыла икенче упаковкаларда бүгенге көндә. Һәм шул вакытта менә бер фабрика безнең эшләде, Ак бабай дигән яңа елга торт, аны узган ел инде эшли башлаганнар иделәр аны. Ул үзен бик уңышлы күрсәтте. Менә бүгенге көндә без аны бәхетле кибетләренә кертеп, ул Ак бабай тортын яңа елга безнең Татарстанда яшәүчеләрнең кунакларның өстәлләренә тәкъдим итәбез. Милли бренд конкурсларында айрым аш-су осталары катнаша аламы? Алар әлбәттә, монда төрле формалары бар. Менә мәсәлән, бүгенге көндә безнең агропаркта Татарстан сырлары дигән формат эшли. Анда без Татарстанда сыр җитештерүчеләрне бер җиргә җыеп, аларның сырларын шунда тәкъдим итәбез кешеләргә. Шул вакытта казылык бәйгесе һәм коймак бәйгесе узарылырга тиеш ел сайын. Менә бу соңгы 2 елда без аны уздыра алмадык инде, шул сәбәпләрне барыбыз да беләбез. Менә дөньялар яхшыланып китсә, без аны киләсе елда оештырачакбыз. Монда катнаша алалар бөтен җитештерүчеләр үзләренең продукциясе белән. Илсур Миңнурович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.